Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Ульяновск өлкәсе, Николаевка районы, Әхмәтле авылында гомер кичерүче Ашыровлар гаиләсе Шамил абый һәм Мәрзия апага юллыйбыз. Бүген алар онытылмаслык гомер тантаналарын, 60 еллык бриллиант туйларын каршылыйлар. Бу үзәл бәйрәмнәре белән ихластан аларны уллары Шәүкәт гаиләсе белән, кызлары Дания гаиләсе белән, кызлары Шәмия, уллары Рөстәм гаиләсе белән, оныклары гаиләләре белән һәм 5 оныкчалары да кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1960 елның 22 декабрендә безнең иң кадерле кешеләребез, әниебез, әтиебез, әбиебез һәм бабакабыз бәхетле киләчәгебезгә беренче адымнарын ясап, матур гаилә корган булганнар. Нәкъ бу көнне 7нче кат күктә аларга никах укылган булган күрәсең. Әти-әниебезнең яшьлек еллары үзләренең гүзәл, саф һавалы урман уртасында урнашкан Әхмәтле авылында уза. 60 ел буена шатлыклары да, кайгылары да бу матур парның уртак була. Тату гаиләнең мәхәббәт җимешләре булып 4 балалары дөньяга килгәнбез. 4ебезгә дә алар әйтергә кирәк яхшы тәрбия һәм югары белем биреп, зур тормышка аяк басарга ярдәм иттеләр. 4ебез дә бүгенге көндә үз тормышыбызны кырып, инде хәзер балалар үстереп, оныкларыбызны үстерешергә ярдәм итеп яшибез. Әти-әниебезнең 5 оныгы, 5 оныкчыгы. Алар безнең өчен зур бер өлге, оныклары өчен үрнәк булып торалар. Мең рәхмәт әйтеп алар алдында баш иябез. Әле озак еллар әти-әнинең изге дугаларын тыңлап, йөрәк җылысын һәм шифалы сулышларын сизеп яшәргә насыйп булса иде. Безнең кадерлеләребез, сезне чын күңелебездән гомер бәйрәмегез, бриллиант туегыз белән котлыйбыз. Авыр мизгелләрдә дә сез бер-берегезгә кирәк, терәк булып, кайгысында, шатлыгында уртаклашып, матур, күркәм гомер кичерәсез. Һәр вакыт тормыштан, хезмәттән тәм табып яшисез. Иңне иңгә куеп, хәләл көч белән матур тормыш корып, балалар үстереп, аларны да тормыш юлына озаттыгыз. Авырлыклар килгәндә дә бер-берегезне югалтмагансыз. Төпле нигезле, ышанычлы гаилә учагында балаларыгыз, оныкларыгыз, туганнарыгыз белән матур итеп гомер итәсез. Ходай сезне саулыктан айырмасын. Мул, имин тормышта пар канатлар булып озын гомер итәргә язсын. Сез булганда гына өйләребез ямьле, сыйларыбыз тәмле. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. 60 ел иңне иңгә куеп, бергә тартып тормыш арбасын, бер-берегезне сөеп, безгә үрнәк булып, һәр чак туры юлдан барасыз. Гадел дә сез, мәрхәмәтле дә сез. Безгә сезнең белән бик рәхәт. Әти-әни барысы өчен сезгә әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Без телибез, әти-әни, сезгә бүген тик шуны: сәламәтлек ташламасын, көннәрегез үтсен шатлыкта, яшәү тәме, дөнья яме, саулык, юлдаш булсын сезгә картлыкта. Сезгә озын, тигез гомер телибез. Озак еллар шулай тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни, туган йортыбыз. Хөрмәтле Шамил абый һәм Мәрзия апа, сез милләтебез горурлыгы. Парлы канатларыгыз алда да кайрылмасын. Бәхетле булып гомер кичерегез. Ә алдагы җыр бары сезнең өчен. Сиңа газизәни, рәхмәт сиңа газизәти, безгә гомер бүләк иттегез. Авырлыкны бергә күреп, мәхәббәттән өреп, гомер юлларыннан үттегез. Kuldan əti kulları, zul kuldan əni kulları, җитәкләсен тормыш таңында.
Kaderlerin bilip kalık, izgi fatihalar alık, etiyen itige şağında. Bizning üsken çağımızda, ömürlerning altağında, anlayıbız alarının kiragin. Turmuşubuz yollarında, ömürübüz yıllarında, tuyabız alarının tiragin. Kuldan ettik kulları, sul kuldan eni kulları, jiteklesin turmuş tağında. Kaderlerin bilip kalık, izgi fatihalar alık, hediyen itige şağında. Etiyeni yulpar kanat, alarını sin tigiz yarat, ikisi de alar ferişte. Etiyeni birgen kingeş, bulur sina xarşak sirdeş, kirek bulur sina xarişte. Kuldan ettik kulları, sul kuldan eni kulları, jiteklesin turmuş tağında. Kaderlerin bilip kalık, izgi fatihalar alık, etiyen itige şağında. Kuldan ettik kulları, sul kuldan eni kulları, jiteklesin turmuş tağında. Kaderlerin bilip kalık, izgi fatihalar alık, etiyen itige şağında. Etiyen itige şağında.